الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله رب بزغا көңіл түрлерімізден шыққан ұлығлауларыбыз, енді пейғамбарымызға көңіл түрлерімізден шыққан салауатларыбыз һәм сәламларыбыз болса иде. Енді Алла Сүбхәнәһү тәғәлә шушы сөйләячәк сүзләребезне файдалы кылса иде. Енді Алла Сүбхәнәһү тәғәлә безләргә хәерле гыйлем биреп, шушы алган гыйлемнәребез белән кулланып, гамәл кылырга Аллаһ Тәғәлә насип итсә иде. Хәзерге вакытта инде бик күп мәгълүмати чаралар һәм инде күп кенә гыйлем алу юллары төрлеләнде. Һәм дә инде хәтта китап укып та була, инде интернет чараларын кулланып та була, һәм дә инде төрле юллар белән гыйлем алу юллары көннән-көн күбәя бара. Әмма ләкин без балаларыбызга гыйлем бирер алдыннан инде уйланырга, фикерләнергә кирәк. Ягъни шушы гыйлем бирү генә җитә микән? Ягъни балаларыбызны ниндидер бер төгәл фәннәрдә яки башка фәннәрдә яки ниндидер бер һөнәр генә бирдем дә шушы җитә микән? Яки да маса үзебез инде күп итеп гыйлем алдык та шушы гыйлем җитә микән? Яки намаса шу дин гыйлеменә кайтып калганда да инде безнең шушы дин гыйлемен Куръанны укырга өйрәнү яки да маса башка хәреф танырга өйрәнү, башка дини гыйлемнәрне өйрәнү генә җитә микән? Инде без монда әйтеп китәргә кирәк юктыр, җәмәгать. Иң беренче чиратта шушы гыйлемнең инде йөртүчесе, шушы гыйлемнең иясе, шушы гыйлемнең әһеле инде Аллаһ Тәгалә каршында хәерле, гүзәл әхлаклы, үзенең әхлагы, холкы, мөгамәләсе белән дөрестә булырга тиештер, җәмәгать. Чөнки әгәр дә без күз алдына китерик, әгәр дә без кемгәдер инде төгәл фәннәрне яки да маса ниндидер булса гыйлем өйрәтәбез икән, яки кулына бер гади генә бер таяк бирәбез икән. Менә шушы таяк белән син инде күп файдалар китерә аласың. Менә бу таякның без аны өйрәтәбез, менә нәрсәдән ясалганын, нинди рәвештә икәнен, нинди формада икәнен, нинди озынлыкта икәнлеген һәм дә төрле гыйлемнәрне без бирәбез. Әмма ләкин шушы бәндәнең күңелендә дөрес тәрбия булмаса, кешеләргә карата, Аллам сакласын, инде үзенә карата зыян китерү һәм дә инде әхлаксызлык, тәрбиясезлек булса, ягъни шушы булган әйбере белән ул үзенә киресенчә кешеләргә зыян гына китерергә мөмкиндер. Шуңа күрә без әйтәбез, иң беренче чиратта, гыйлем бу алу белән бер рәттән инде ул дин өлкәсендә бигрәк тә мөһим булган әхлак турында кайгыртуда инде кирәк буладыр, җәмәгать. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шушы җир йөзенә килүе иң беренче чиратта гыйлем бирү, ниндидер бер олуг гыйлемнәр өйрәтү идеме? Юк, Аллаһ Тәгалә гыйлемне һәр заманга, һәр вакытына, һәр кешесенә үзенчә тиешенчә бирүчедер. Аллаһ Сүбхәнәһү тәгалә безгә аннан да олуг булган гыйлемне, әхлак, шушы үзебезнең иман гыйлемен, иман тәрбиясен, Аллаһ Тәгалә каршында үз-үзеңне тоту, итагатьле булу, тәрбияле булу, һәм дә инде Аллаһ Тәгалә каршында күңелеңдә булган дөрес максатлар белән инде яшәүдер. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәгалә каршында әхлаклы, әдәпле булу ул инде мөһим бер, иң кирәкле әйберләрнең берседер. Ягъни без инде фикер йөрткәндә, әгәр дә уйлыйбыз икән, гыйлем алып кына яки да маса матди әйбер генә алып, инде ул безгә файда китерә дип. Юк, әгәр дә бәндә шушы матди әйберне, гыйлемне кулланучы кеше инде дөрес юлда кулланмаса, инде хәерле итеп куллана алмаса, яки намаса гади генә ничек итеп куллану икәнен дә белмәсә, аңламаса, инде бу мондан бернинди файда юктыр.